Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram din qardaşlarım, hem sizin bilen gündəlik dualarını öyrənүен davam итәбез. Hem şirаттагы дуа берәр кеше белән очрашкач укыла торган дуа. Һәм аның әйтелеше шулайрак: Аллаһумма аҗмаъ байнана бил хайри ва салам ва алиф байнана би ахсанил калам. Һәм аның мәгънәсе: Я Раббым, безне изгелек һәм сәламәтлек белән күрештер, һәм күркәм сүзләр белән тоташтыр. Аллаһумма аҗмаъ байнана бил хайри ва салам ва алиф байнана би ахсанил калам. Кеше белән күрешкәч шушы дуаны әйтергә һәм бер-берсенә сәлам биреп елмаеп Аллаһ Тәала насыйп әйләсен һәм шушы дуаны укырга онытмый җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.